Светлана Вахитова, Билдәһез солдат кабере. Ялангач тау битләвендә билдәһез кабер. Килеп йөрүсе күренмәй, яңгыз ул хәдер. Яңгыр тамчылары уга моңһу көй көйләй, тел биттәһе ел туктамай, сердәрен һөйләй. Айлы төндә күз кыскылай етегән йондыз, бына шулай бик күп елдар үтә, исәпһез һанһыз. Батыр йөрәкле бер солдат ерләнгән бында, ул тыуган ил куенында, кылычы кында. Насип булманы кайтырга тыуган ягына, ул мәңгегә ятып калды яу яланында. Кара кашлы һылыу ине уның һөйгәне, егетенең үлгәнен ул кыз белмәне. Хәзер инде саллангандыр уның сәстәре, йөрәгендә уның өмете һаман тере. Ярты буаттан ашы ул көтә һөйгәнен, вакыт алга ашыга күп елдар үтә. Агар һала сикә сәсе, яшь әле йөрәк, һич тә онытылмай икән шул тәүге мөхәббәт. Һөйгәне көткәнен солдат белмәй, һич туймай, ер әсәнең куенында ул тыныс йоклай. Насип булманы уларга тормышта атларга янәш, кара каш инде сал сәсле, ул мәңге яшь.